Почему государство Документы покажи. не хочет помочь Ильдару жить? Эш ел Лилия Гисмәтуллина улыма тиешле фатирны ала алмыйм ди. Илдарда сирәк очрый торган авыру Штурге-Вебер синдромы. Баш миенең уң ярым шарында операция ясап булмаслык зур шеш. Астма, эпилепсия кебек ширләре дә бар. Россия сәламәтлек саклау министрлыгы карарында аңа айрым бүлмә тиеш диелгән. Шуны сорап, әни кеше нинди генә оешманың ишеген шакымый. Документларны җыеп, исполкомга барып, администрацияга документларын биреп, безгә отказ биргәннәр. Шул отказны алып, беренче мәртәбә менә судка бардык. Вахитовский судта без җиңдек администрацияны. Ягъни Илдарны фатир тиешлеләр исемлегенә исәпкә куялар. Әмма фатир бирелми. Казан шәһәре башкарма комитеты Илдар Гыйсмәтуллин фатирга мохтаҗ түгел, гаиләнең кереме җитәрлек дип аңлата. Башкарма комитет социаль найм буенча торакны бары тик аз керемле гаиләләргә генә бирә ала. Лилия Гыйсмәтуллина гаиләсен аз керемле танырлык бернинди мәгълүмат тапшырмады. Моннан тыш аз керемле булмаган, әмма хроник авырулы кешеләргә фатир бирү өчен безнең өстәмә вәкаләт булырга тиеш. Әлегә андый вәкаләтебез юк. Вот это наш общий коридор. Лилия Гыйсмәтуллинаның кереме улын караган өчен пособие һәм Илдарның пенсиясе белән аена 25 мең сум. Шуңа яшәү минимумы буенча алар аз керемле саналмый. Гәрчә ата-анасыннан калган фатирда яшәсә дә, монда шулай ук аның апасы белән апасының улы да гомер итә. Мы вот спим здесь на полу. Мы вот это все убираем. Потому что, у нас другой возможности нет. Гыйсмәтуллиннар 2 бүлмәле фатирда яшәсә дә, 2 айрым гаилә өчен ул чыннан да кечерәк. Менә аларның аш бүлмәләре, монысы ванна бүлмәсе, монысы бәдрәф. Әнисенең сүзенә караганда Илдарга бу ишектән керүдә авыррак. Гаилә ярдәм сорап Мәскәүгә кадәр барып җитә. Аннан эшкә прокуратура кушыла. Результатом проведенного мероприятия было установлено. Тикшерү нәтиҗәсендә инвалид баланың торак хокуклары бозылганы билгеләнде. Тик башкарма комитет безнең аны торак белән тәэмин итәргә дигән таләпне үтәүдән баш тартты. Шуңа район судына мөрәҗәгать иттек. Тик суд безне хаклы түгел дип тапты. Судта да шул вопрос прокуратураның возникал. Они шәп сез аны учетка куйдыгыз, а квартираны бирмисез, ничек шулай? Эш шунда ки, федераль карар һәм җирле законнар арасында аерма барды юристлар. Федеральное законодательство и вопрос регулирования на местном уровне. Федераль закон буенча һәм мәсьәләне урында хәл итү икесе ике нәрсә. Әйтик, кешенең ниндидер хокукы бар, ә ул хокукны ничек тормышка ашырылга аңлатылмаган. Димәк, я торак законын авыруга фатир бирелү кагыйдәсенә туры китерергә, я карарны төгәлрәк язарга кирәк. Түрәләр исә формаль яктан чыгып эш йөртә. Республикада мондай охшаш хәлләр булган иде инде. Быел сентябрьдә хакимият инвалидлыгы булган балаларга социаль найм буенча фатир бирми дип, Яшелүзән районыннан бер үк вакытта эш гаилә Россия тикшерү комитетына мөрәҗәгать иткән. Районда вазифаи затларга карата җинаять эше кузгатылганнан соң гына аларның мәсьәләсе хәл ителә башлый. Бер гаиләгә фатир биргәннәр инде, калганнары субсидия белән ипотека алырга ризалашкан. Күптән түгел тикшерү комитеты Илдар Гыйсмәтуллин эше белән дә кызыксына башлый. Башта егетне исәпкә куймаган, аннары торак бирмәгән түрәләр гамәлендә хокук бозу чалымнарын күрәләр. По данному факту следственным органам Следственного комитета Российской Федерации Тикшерү комитеты тарафыннан үз эшенә салкын карау маддәсе буенча җинаять эше ачылды. Булган хәлнең ничек килеп чыкканы ачыклана. Россиянең кайбер төбәкләре әлеге мәсьәләдән чыгу юлын тапкан инде. В Московской Нижегородской области Мәскәү белән Түбән Новгород өлкәләрендә социаль найм буенча торак бирү тәртибенә үзгәреш кертелгән. Анда рәсми рәвештә аңлатыла. Торак алу өчен гариза язганда исемлектәге шир күрсәтелгән булса, шул җитә диелә. достаточно наличия заболевания из этого списка. Казан мэриясе Илдарның әнисенә торак шартларын яхшыртуга 1,5 миллион сум субсидия өчен мөрәҗәгать итәргә һәм ипотека алырга тәкъдим итә. Әмма Лилиянең сүзләренә караганда 25 мең сум керем белән ипотека алу мөмкин эш түгел. Вообще, у меня на Ильдара уходит 40 тысяч рублей в месяц. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.